Созвездие Йылдызлык фестивале лауреатлары Кырымдагы Артек халыкара балалар үзәгендә зур концерт бирде. Томашаны Көньяк Осетия, Луганский, Донецкий халык республикаларыннан, шулай ук Украинаның Херсон, Запорожье өлкәләреннән килгән 1000-нән артык бала карады. Концерт Кырымда узачак фестивальның җәйге иҗади сменасы кысаларында оештырылды. Ул Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән үткәрелә. Созвездие Йылдызлык лауреаты яшьтәшләре өчен иң яхшы номерларын, шул исәптән Татарстан халыкларының төрле телләрдә җырлар, популяр вокаль композициялар, милли хореографик номерлар башкарды. Созвездие Йылдызлык миңа биктән күп хисләр бирә. Шундый күпмендә дуслар табыламында вәшә рәхәт бик тә каты. Бүген менә Артекка килгәч, һәрбер кеше үзен, коллективын күрсәтте. Созвездие Йылдызлык минем өчен дөрестән дә бик зур фестиваль, бик күп мөмкинлекләр бирә. Һәм инде һәрбер кешене төрле яктан ача дип уйлыйм. Татарстанның 24 муниципаль районыннан фестивальның 200-дән артык лауреаты үз иҗатларын тәкъдим итте. Концертта катнашучыларны, оештыручыларны, шулай ук барлык балаларны Созвездие Йылдызлык арт-резиденциясе җитәкчесе Дмитрий Платонов сәламләде. Артек выступает фестиваль, открытый детский фестиваль детского эстрадного творчества Республики Татарстан, движение красоты и таланта «Созвездие», а по-татарски это будет называться «Йылдызлык». Аның әйтүенчә, 20 елдан артык тарихында Созвездие Йылдызлык фестивале үзен балалар һәм яшьләр өчен уникаль иҗади мәйданчык буларак күрсәтте. Биредә яңа талантлар туа, традициялар саклана, илебез халыкларының күп кырлы мәдәни рухи мирасына хөрмәт, сакчыл караш тәрбияләнә. Значение таких концертов переоценить невозможно. Мондай концертларның әһәмияте бәяләп бетергесез. Бу искиткеч. Балалар бер-берсен күрәләр, уңай хис-тойгылар кичерәләр. Уңай энергия барлык балаларны бергә берләштерә. Балалар игелеккә омтыла. Бу чараларның төп нәтиҗәсе шул дип саныйм мин. Концерт фестивальны оештыручыларга һәм педагогларга Артек иҗаттагы казанышлары өчен алтын медальләр тапшыру белән тәмамланды. Алия Галиуллина, Татарстан яңалыклары өчен махсус Кырымнан.